Саша, хәерле көн. Беренче чиратта рәхмәт сиңа шушы интервьюга ризалык биргәнең өчен. Күптән көтелгән премьера белән сине моңа чаклы шактый хәбәрләр укырга туры килде. Яңалык менә чыга дип әлеге сериал инде ниһаять ул чыкты. Халык бик яратып, җылы кабул итеп алды. Әле бүгенге очрашу була дип анонс биргән идем һәм шулай ук шактый гына милли интеллигенция вәкилләренең комментарийларын урнаштырдым. Ниһаять карарлык татар киносы, татар сериалы чыкты дигән шундый бик зур хәбәр һәм шундый кайтаваз йөри социаль челтәрләрдә. Инде бүлеш әле үзеңнең беренче тәэсирләрең белән. Эшләгән кеше буларак мин дә сөенәм инде, проект ахырына җитте һәм тамашачыга барып иреште дип. Иң мөһиме хәзер халык аны карасын, бер генә түгел күп тапкыр карасын, әзрәк яшьләр тартылсын инде. Һәм минем бик күп җирләрдә әйтә торган сүзем бар инде. Безнең халык менә шул экранда, кинода гына түгел, тормышта да яшәсен дигән теләгем, өметем бар инде. Саша, мин бит сине белә идем үткен каләмле, төпле фикерле, шундый төпле сүзле журналист буларак. Син заманында журналист Саша Долгов идең, ләкин хәзер режиссер Александр Далматовка әйләндең. Әйт әле, ни өчен син журналистикадан китәргә уйладың? Һәм гомумән журналистика белән кино арасында нинди уртаклык бар һәм ниндирәк аермалы яклары бар? Минем әйтәсем килә, журналистика белән кино алар бер-берсеннән ерак йөрми. Минем хыялым бар иде. Мин журналистикага да керергә теләгән идем. Документаль фильмнар төшерергә. Ләкин шулай туры килде, мин актив яза башладым. Алтын каләм фестивалендә гран-при алдым язып. Һәм менә шулай яза. Минем менә шушы төп хыялым ул икенче планга, өченче, дүртенче планнарга күчкән иде. Һәм мин аны университетны бетереп, тарих буенча аспирантурада укый башлагач искә төшердем, ул минем исемә төште. Сәбәбе нәрсәдән килеп чыкты? Мин уйладым, менә шушы архивтагы кызыклы материалларны язып кына түгел, каядыр газет журналларга, бу турыда фильмнар төшерсәк, менә моны бит күбрәк аудитория белер иде дигән фикерем туды. Һәм менә минем гомумән фикерләвем, күз карашым минем киноча иде. Мин әсәрләрне укыганда инде кинолаштырып бара идем һәр вакытта. Гомумән менә мин кеше миңа нәрсәдер сөйләгәндә дә, мин аны үзем өчен экранлаштырам, ничектер менә. Фикер йөртешем минем менә шулайрак. Кай вакыт кешеләр сөйли, минем күңелдә шундый персонажлар туарга мөмкин, ниндидер әсәр туарга мөмкин, ниндидер эпизод, мизансцена туарга мөмкин. Шуңа күрә менә кино белән журналистика алар бер-берсеннән ерак йөри торган әйберләр түгел. Журналистикада уку миңа бик нык ярдәм итә кино буенча. Кинода эшләвем журналистикага ярдәм итә. Мин шулай ук язам да менә. Нәрсәдер язмаган көнем юк. Әдәби әсәрләр дә язам, ниндидер журналистика буенча пресс-релизлар да язам, хәбәрләр дә язам. Шуңа күрә алар икесе бер-берсенә ярдәм итә дип саныйм һәм икесе дә мин инде аларның. Саша, мин бит инде Бөтенегез әйтәсез, Долгов дип. Далматов минем нәсел фамилия. Мин берни дә псевдоним алмадым. Мин аны күп җирдә әйтәм, ләкин кешеләр аны уйлый псевдоним дип. Юк, мин инде беренче класска кергәндә дәфтәр тышына язып куйган идем Далматов дип. Бик хәтерлим, менә аны итеп әйтәм шуны. Укытучы әйткән, юк инде алай булмый, менә син бит паспорт, документларда шулай, әле ул вакытта паспортлар юк. Ул минем нием бар иде, шундый хыялым. Менә кызым тугач, без инде мин дә анда шул бер фамилияга яздырдык. Һәм менә бу әйбер өчен мин бик рәхмәтле минем кызымның әнисенә. Ул бу әйберне тизләткән өчен дип саныйм инде. Бабай бик теләгән иде шушы эшне эшләвемне, менә ул бик сөенеп, ул хәзер бик сөенеп вафат булды дип әйтәсем килә инде. Шулай дип әйтсәм дә була инде хәзер. Белүемчә, заманында бит Долгов фамилиялы зур түрә булган, шушы матбугат масы күләмәкләмә чаралар өлкәсендә һәм синең башыңда катыра торган булганнар ялгышмасам, син шушы Долговның туганы түгел микән, журфакка керткән кеше шул түгел микән дип. Радиокомитетның җитәкчесе булган Долгов дигән кеше.
Миңа берсендә Мәдинә Маликова язучы шуны әйткән иде. О, син шуның нем иде, шуның аркылы кердеңме журфакка дип. Ул кешене бик күпләр хәтерләр иде, татар зыялылары, шуңа күрә һәрберсе дә ул кеше турында искә алалар иде. Бәлки ул миңа кайсыдыр җирләрдә ярдәм дә иткәндер дип уйлыйм инде. Белүемчә, син Мөхәммәд Мәгъдиевнең фанаты һәм гомумән аның иҗатының фанаты түгел. Ләкин кеше китә җыры кала повесте күңелеңә хуш килгән. Ни өчен Мөхәммәд абыйның башка әсәрләре күңелеңә хуш килмәгән, шушы әсәргә алынырга булгансың? Син каян әйткәнсеңдер, мин чыннан да Мәгъдиев фанаты түгел идем. Мин Мәгъдиевнең ике генә әсәрен укыган кеше идем. Ул кеше китә җыры кала һәм без 41 ел балалары. Мин аларны менә кеше китә җыры каланы елга бер тапкыр укыйдыр идем. Депрессия вакытында ул миңа бик булышадыр иде. Һәм Татарстан Яңа гасыр каналы миңа Мәгъдиев буенча сериал төшерергә тәкъдим иткәчте. Мин менә шул әсәрне тәкъдим иттем. Кеше китә җыры каланы. Беренчедән ул минем бик яраткан әсәрем иде. Икенчедән анда ул сага, бит инде кино сага, берничә буынны үз иченә ала. Üçüncüden ул сугыш турында да, сугыш елларында күрсәтә. Дүртенчедән ул безнең гади татарча караучы тамашачы өчен анда бик кызыклы темалар бар. Алар бик гади генә темалар. Ул гаилә мөнәсәбәтләре, ир-хатын, өйләнү, аерылу, кавышу, беренче үбешү, балага уз алмау, балага узу, андагы ыгы-зыгы, бәхәсләр. Менә андый әйберләрне бит безнең тамашачы бик ярата, менә шундый теге. Гомумән татар халкы менә шундый гаилә эчендәге әйберләрне кызыксына бит инде андый әйберләр белән теге. Бездә бит инде күршенең талашын тыңлап тору да бит инде үзенә күрә бер ягъни Мәгъдиев бик оста язган. Шәйхи хәлфә ди туганнарының ишек алдында талашуын ди ахырга тыңлап торып бетерергә тырышты ди, качып кына ди. Шуңа күрә менә шундый әйберләр Мөхәммәд абыйда, алар безнең халыкны җәлеп итә. Шунда менә сериал чыккач, миңа бик күп гади дип әйтә алмыйм инде мин аларны. Алар барсы да шәхесләр, авыл кешеләре, шундый өлкән буын кешеләре дә, яшьләр дә менә язалар. Менә без өчен кино карыйбыз дигән булып инде. Мин инде шанам үземчә бу әйбергә Мәгъдиев сөйләшмә. Мин инде шанырга тырышам бу әйбергә дип инде. Теге менә бер-ике артист язды, менә сез теге Вечный зов төшергәнсез, теге Тени исчезают в полдень, Тихий дон шикелле дип инде. Әлбәттә алай дип мактаучылар да бар, ләкин теге мактау инде ул үзенә күрә бер стимул теге булып тора. Ләкин мин инде беләм, бер эштә идеаль була алмый, 100% камил булып бетә алмый. Теге Аллаһ Тәгалә генә камил зат, без инде бөтенебез дә хаталы, гөнаһлы дип әйткәндәй, безнең барыбызда ялгышлары күп. Һәм бу сериалда да ялгышлар күп, мин аларны барсын да беләм, кайберләрен белмим инде, күпсен беләм. Шуңа күрә кай вакыт уйлыйсың, менә бу җирен ягыдан төшерер идем, менә бу җирен булай итәр идем. Ләкин татар кинематографиясе бик әле зәгыйф хәлдә булганда, без инде андый мөмкинлекләребез юк. Теге 3 көн репетиция ясап бер көн төшерү. Теге чын совет чорында бит шулай булган, 3 көн репетиция, бер көн төшерәләр, озак итеп әзерләнәләр. Бу бер яктан бик әйбәт булган, ләкин икенче яктан артист кешегә беренче, икенче дубльләрдә уйнау җиңелрәк, ул чынлап торып ситуацияны уйный. Әгәр дә инде ул бик яланып беткәч, ул инде машинально булып китә теге автомат рәвешендә. Шуңа күрә проблемалар бар инде, алар бар дип әйтик инде. Ләкин мин менә Гәүһәр Мәгъдиевнең кызының бер сүзе бар, әти ди, берәр ошамаган әйбер булса, гел кашына башлыйдыр ди. Мин инде ошанам, Мөхәммәд Мәгъдиев безнең сериалны күргәч бик кашынмас иде дип. Шәп әйттең. Ул инде әйтер инде, егетләр, майтаргансыз инде сез монда дип, чөнки өстәлгән урыннарда булды, өстәлгән фразалар, өстәлгән күренешләр дип әйтик инде. Шуңа күрә ул әйтер бик сүкмәс иде дип уйлыйм инде. Бүген социаль челтәрләрдә карадым, буа кызлары төркемендә дә шактый гына кайтавазлар килде.
Мәхдиев укучылары арасында да язучылар, фикер язучылар булды. Һәм бөтенесе бер авыздан әйтәләр, Аллага шөкер, Мәхдиевнең, Мөхәммәд абыйның әсәрдәге теле сакланган, аның рухы күрсәтелгән. Һәм хәтта әйтүчеләр булды. Без кайбер кешеләр әлеге әсәрне яттан беләбез һәм сериалны бәйләнчек күзе белән карарга тырышып, янәсе әсәрдәге кайбер детальләр, теге яки бу отышлы моментлар сериалда да күрсәтелде микән һәм дөрестән дә күрсәтелде дип мактап язучылар да бик күп. Ләкин мин шуңа игътибар иттем, сез әсәрдәге кайбер дурфарак сүзләрне дә сериалда калдырырга булгансыз. Менә беренче серияны караганда bir фразага аеруча игътибар иттем. Анда мондайрак фраза яңгырый: "Ят инде тузанлы ястыгыңны бот араңа кыстырып". Әгәр дә бу фраза бу әсәр контекстында яңгырамаса, мәсәлән, репортаж яисә журналист хезмәтен журналист репортажында яңгыраса, минемчә редакторлар бу фразаны алып атырлар иде. Ләкин сериалда сез хәтта шушындый тупасрак яңгырый торган сүзләрне дә калдырырга ирешкәнсез, әйме? Миңа сериал чыккачтан беренче көнне шалтыратты мәшһүр галимебез Хатип Юсуф улы Миңнегулов. Әйе. Һәм ул әйтә: "Син татар хатынындай ирлеген каяга дип кычкырып, хур иттең безнең халыкны" дигән фикер әйтте инде ул миңа. Ничек инде татар хатынындай сүз әйтсен дип әйтәм. Ну менә бит аны автор язган әйтәм. Ну ди язса да сез аны бәрабәр йомшартырга тиеш идегез ди. Шуннан икенче көнне шалтырата, менә икенче сериясын карадым, анысы бик ошады ди. Чөнки анда ди ирлеген кая дигән ямсыз турфа сүзләр булмады ди. Шундый фикерләр дә бар. Хатип абый аны сүгеп әйтми, ул аны менә bir халыкның, bir вәкиленең, интеллигенция вәкиленең фикер иттереп әйтә. Ләкин тормышта бит бөтен хәлләрдә булган, автор аны язган, ул аны каяндыр димәк алган. Анда бар инде безнең Тиамайт, анаңны фәлән итим. Без аларны калдырдык, чөнки тормыш ул шундый. Тормышта ниндидер дурфа сүгенү сүзләре булырга тиеш ул. Миңа калса бу әйберләр керүдән безнең халыкның йөзе каралмый дигәндәй, йөзенә туфрак бәрелмәй. Миңа калса монда бер нинди дә шундый гунах юк дип саныйм үзем. Кеше китә җыры кала сериалын караганда, мин үзенә күрә параллель үткәрдем Зөләйха күзләрен ача сериалы буенча төшерелгән, әсәр буенча төшерелгән сериал белән. Сезнең бит вакыйгалар кеше китә җыры калада 1930-1960 еллар, ягъни 30 еллык чор кылачлана. Зөләйха күзләрен ача сериалында 1930 һәм 46 еллар ниндидер охшаш мотивлар, киемнәр, күренешләр, менә параллель рәвештә мин үткәреп бардым үзем өчен. Ләкин ике әсәрдә дә бәйләнделәр, татар хатыны тегеләй итмәгән, татар хатыны булай итмәгән дип. Мәсәлән, Зөләйха күзләрен ача сериалында төп рольне уйнаган иде бит Чулпан Хаматова һәм кайбер кешеләр бәйләнде, янәсе татар хатыннары мунча идәнен Чулпан күрсәткәнчә күтен туңкайтып юмаган. Менә синең беренче серияда да җикеренеп китә бит анда бер хатын-кыз, янәсе аңа инде кирәк булган секс, аңа якынлык кирәк, кылу кирәк булган, ләкин төп герой аны аңламаган һәм теге хатын-кыз син бузау, ирлеген кайда синең дип чыгып китә һәм социаль челтәрләрдә язучылар булды, янәсе татар хатыннары алай итә алмаган, алай җикеренеп кычкырып китә алмаган. Менә бездә татарларда һәрвакыт ниндидер шикләр бар, әйме? Татарлар тегеләй итмәгән, татарлар булай итмәгән. Менә син ул шикләр әле бүгенге көндә дә бар. Менә син әлеге шикләргә ничек карыйсың? Ул алар булырга тиешме, әллә тиеш түгелме инде бүгенге заманда? Мин улайберләрне хупламыйм. Менә ул сүгүләрне, әйме? Безнең халыкта андай бер булган. Менә мин сезгә бер генә мисал китерәм. Тормыштан. Сугыш бетә, сугыштан кайта фронтовиклар. Һәм шул фронтовиклар 4-5 балалы хатыннарын калдырып, икенче хатыннарга башта йөреп китәләр, аннары шунда күчеп киткәннәр иде. Менә бу бит булган бездә. Менә бит ул бит инде уйлап чыгарган әйбер түгел, 4-5 баласы хатынын калдырып, икенче хатынга китеп, шунда йөреп, әле шуның өстенә тагын сөеркәләр тотып дип әйтим инде. Ну сугыштан соң анда ирләр булмаган. Димәк бит бу әйберләр булган, шуңа күрә бит инде менә бу әйберләрнең берсендә инкар итеп булмый.
Зөлейха мәсьәләсенә килгәндә, менә шулай килеп чыкты. 2023 елда Резидә Саляхова башкаруында без 44-нең май аенда дигән фильм төшергән идек. Менә шушы көннәрдә аның премьерасы булачак Казанда, Алла бирсә. Менә татар хатыны төрле булган ул. Менә мәсәлән Зөлейха, ул баласын кеше итәм дип, зур ясыйм дип, ул аны Юсуфны Иосиф ясап ясый бит инде. Менә безнең 44-нең май аенда әсәрендә Хәмдия баласын детдомга бирмим, башка халыкка әйләндермим дип, аны алып үзенең авылына кайтып китә. Менә детдомга бирмим дип, менә һәр кешенең үзенең кеше сайлау мөмкинлеге бар. Кемдер детдомга бирә, кемдер детдомга бирми. Менә шундый Зөлейхада булган. Ләкин аның бөтен проблемасы дип саныйм. Менә шы безнең илдә тыелганрак авторның әсәрендә Зөлейха исеме куллану. Зөлейха бит ул милли азатлык символы шикелле тора бит инде бездә. Теге патша жандармериясының теге кырыс режимының корбаны шикелле күрсәтелә. Менә шушы исемнәр кабатлану аркасында гына монда беренчедән әсәргә популярлык килде, икенчедән зур бәхәс туды. Әгәр дә ул Сабира яки Мөнирә исемле булса, миңа калса бу әсәргә мондый игътибар булмас дип саныйм мин. Минем шундый фикерем. Төрле кеше булган, татарда фахишәләр дә булган, татарда кеме генә булмаган татарда. Ләкин нишләптер безнең җәмгыятьтә барыбер менә идеаллаштыру дигән нәрсә бар, әйме? Без һаман аңардан арына алмыйбыз. Котышкыш инде идеал, менә татар аерылырга тиеш түгел, татар булай әйтмәскә тиеш, татар тегеләй әйтмәскә тиеш. Менә мин үзем аерылган кеше, миңа инде апалар, ниләр, фәләннәр, төгәннәр, ничек инде алай, менә фәлән түгән, ничек инде аерылырга мөмкин, җиде буында булмаган әйбер. Кеше тели аерылу бит ул гынах түгел. Ул гынах түгел. Шуңа күрә менә безгә бу әйберләрдән без котылмаган килеш, безгә беренчедән котылырга кирәк менә шундый стереотиплардан, икенчедән безгә котылырга кирәк совет идеологиясына дип саныйм мин. Совет вакытында урнашкан принциплардан, әдәбиятта мәсәлән, әдәбиятта безнең совет теориясе безнең татар язуында. Иң зур шелтә, аны бөтен кеше бер авыздан әйтә, бәлки синең дә ишеткәнең бардыр шушы сериалга карата. Ни өчен сериялар шул кадәр кыска? Кирип кенә китәбез ди, вакыйгаларның иченә, шушы сериалның ичендә. Сериал бетә куя. Һәм менә беренче сериясы санап чыгардым. Титрларны исәпкә алганда да титрларны 23 минутта 40 секунд килеп чыккан. Ни өчен шундый кыска сериялар? Мин үзем дә халыкны хуплыйм. Шуннан да монда иң кыска серия 25 минут титрлар белән, аның инде 2 минуты титр, 3 минуты титр дип әйтик инде барлыгы засны белән. 23 минут кала иң кыска серия дип әйтик инде. Иң озын серияда соңгы серия 36 минут. Менә ике серияны бергә кушып күрсәтү әйбәтрәк булган булыр, чөнки кешенең ачуын кабарта инде менә бу кыскалык. Чөнки менә тискәре фикер язу да шуннан туа, менә ул әз генә җитми кала ул. Ике серия бергә булса 52 минут, ул теге ничектер ни булыр иде, халыкка тагы күбрәк ошар иде дигән. Бәлки киләсе елларда менә шундый форматка килер ТНВ, шундый өметем бар. Димәк, менә шушы серияларны бүлгәләү 20-шәр минутка, бу синең карар түгел, әйме? Бу ТНВның карары. Юк, бу ТНВ заказчының таләбе шундый. Аңлашылды. Килешәсеңдер, татар сериалларына карата әйтелгән төп тәнкыйть, менә Нурания Җамали төшергән сериалларга да кагыла, башка режиссерлар төшергән татар сериалларына татар артистлары ышандырып уйнамый, ягъни алар театрдагыча уйный. Ләкин менә синең сериалны карагач, кешеләр әйтә башлады, ниһаять без чын мәгънәсендә татар киносын, татар сериалын карый башладык диләр. Югыйсә бит синең әлеге сериалда әлеге дә баягы театр артистлары төшә. Менә аларны кино калыбына кертү өчен никадәр хезмәт куярга туры килде синең тарафтан. Әллә инде алар ул
артистлар киноларда уйный инде остарып та биттеләрме һәм синең теге яки бу ярдәмеңә мохтаҗ булмадылармы? Әлбәттә, эшләргә күп туры килде, ләкин мин бер нәрсәне генә әйтер безнең артистлар алар бик талантлы, аларга бары тик юнәлеш кенә бирергә кирәк. Ул яктан безнең менә Илтизар Мөхәммәтгалиев бик әйбәт булып чыкты, Шаяхмәт ролен башкара, Камал театры артисты. Ул менә бөтен кешеләргә юнәлеш бирде. Ул бик кино артисты, бик шәп кино артисты ул, бик сирәк төшкән бу кеше булса да. Ләкин менә аның уйнавы ул күп кешене ияртте менә үз артыннан. Ияртаннары менә үзебез дә инде кат теге детальләр табырга тырышып тормыштагы шикелле. Менә автор язган сүзне генә түгел, тормышта кеше барганда, мәсәлән, ташка да тибеп җибәрә, тайып та китә. Менә шундый ниләр кертеп, ул белән тормышчанрак итәргә тырыштык инде. Булай теге кат инде менә минем үземнең бөтен нием ул дикция. Фальш бит ул дикциядә сизелә. Менә дикцияны итәргә кирәк. Аннары менә минем үземнең теге бер ысул шикелле инде. Мин әгәр дә артист театр уйный башлый икән, мин һәрвакыт аны кызулаттырам ич тапкыр. Ничек булып чыга ул? Менә кызурак сөйләп карам әйтәм. Менә син кызурак сөйләсәң әйтәм, синең фальшың бетәргә мөмкин. Бу инде минем теге самими бер ысулым. Менә мәсәлән кеше, менә мәсәлән, ничек менә, әйдә чәй эчәбезме дип бит инде кеше. Әйдә чәй эчәбезме дип. Менә аны бит камера куйгач, ул ничектер үзеннән үзе әллә ничек әйтелә башлый. Әйдә чәй эчәбез. Менә мисалга чынлап әйтәм, аның камераның үзенең җене бар дигәндәй. Һәм теге кеше әгәр дә озак итеп әйтсә инде, әйдә чәй эчәбезме менә. Фальш китәргә мөмкин. Темп ясаса, әйдә чәй эчәбезме. Ничектер бу фальш сизелмәскә дә мөмкин инде. Аннары тырышабыз инде сүзләрне хәрәкәт аркылы әйттерергә. Менә ниндидер хәрәкәткә салынса, ул әзрәк кенә тормышчанрак килеп чыга. Менә бүтән мин бер ничек тә теге менә минем шундый рецептым бар дип әйтә алмыйм менә. Менә шушы ике әйберне мин кулланырга тырышам. Аннары инде ниндидер тормыштагы кешеләргә без инде алардан мисаллар алып инде шунда аларның теге холык фигыленнән нәмдидер үзенчәлекләрен кулланырга тырышабыз инде. Менә шулайрак инде. Классик язучылардан кемнәрнең һәм ниндирәк әсәрләрен куярга теләр идең? Мин классикадан куяр идем, әгәр дә менә мөмкинлек булса, Туфан Миннуллинның берәр әсәрен. Туфан Миннуллинның берәр әсәрен мин куяр идем. Һәм шулай ук миңа бик ошый әсәре, Хәсән Сарьян әсәрләре бик ошый классикадан инде. Классикадан миңа Аяз Гыйләҗевнең пьесалары ошый, Гариф Ахуновның Идел кызы ошый. Мин менә хәзер аларны теге санап әйтә алмыйм, теге менә тиз генә әйттереп. Мәсәлән, Гомәр Башировның соңгы әсәре миңа ошый, Гыйбрәт дигән. Шулай ошый. Ләкин классика, мин саныйм үзем, безгә заман әсәрләрен игътибар итәргә кирәк. Минем үземнең шулай туры килде, мин Нурихан Фаттахның 41 майын төшердем. Ул әсәр миңа бик ошый. Ул менә Европа дәрәҗәсендә Нобель бүләге алырлык язылган психологик әсәр ул. Ул анда бөтен фаҗиганы күрсәтә. Менә бу кеше китәҗере кала, ул менә шулай тәкъдим ителү сәбәпле мин аны төшердем дип әйтик инде. Бу яхшы, классиканы күтәрергә кирәк, ләкин менә безгә, әгәр дә безгә менә елга 2 татар киносы төшерелә икән, аның берсе классикадан булса, икенчесе аның заман әсәре булырга тиеш. Чөнки шулай булмаган очракта безнең яңа драматургларыбыз, яңа сценаристларыбыз булмаячак дип саныйм, үсмәячәк, формалашмаячак. Моның өчен безгә кирәк татар киностудиясе ясарга, дәүләт дәрәҗәсендә Татарстанда, бу Татарстан моны оештыра торган әйбер. Әгәр киностудия булса, аның дәүләтнең заказы булачак. Дәүләтнең заказы булгач, режиссерлар үсеп чыгачак, операторлар Мәскәүгә китмәячәк, артистлар тәрбияләнәчәк дип әйтик инде. Һәм шулай безнең классикада булачак, заман әсәрләре дә булачак. Бездә бит хәтта кино гримерлар мәсьәләсе дә бик читен. Кино гримерлар әле тау була. Ләкин иң авыр мәсьәлә ул безнең кино художниклар, кино рәссамнар бигрәк тә татар темасында. Бүген безнең
Мин әйтәсем килә, менә кызганычка каршы, дөрес иттереп татарча яулык бәйләтә белүче художникларыбыз да безнең юк дип әйтергә ярый бүген. Чөнки кешенең хәзер чәч башы икенче төрле, әле алда, әле артта, әле монда дигәндәй, аңа дөрес иттереп яулык бәйләтеп теге алга артка болай иттереп сирәк артистлар моны эшли белә, һәм сирәк художниклар шулай ук моны яулыкны яба белә. Менә бу да бик ни, шуңа күрә мин уйлыйм, безгә тәрбияләргә кирәк кинохудожниклар, киногримерлар тәрбияләргә кирәк. Чөнки һәр халыкның бит үзенең йөзе була. Менә Мәскәүдән килгән нинди генә крутой художник булмасын, ул безнең атмосферабызны ача алмый. Аның бер җирендә башка халыкның йөзе булырга мөмкин. Шуңа күрә менә шул киностудиядан башласак, безнең менә күп проблемаларыбыз хәл ителер иде. Ләкин менә тагын бер тапкыр әйтәм, безгә 12+, 12 яшьлек балалар карарлык менә әсәрләр эшләргә кирәгеме? Менә бүтән теге менә TikTok буыны карый торган ниндидер кызыклы әйберләр эшләп карарга кирәк безгә. Чөнки менә татарчанда әйберләр эшләнсә, татар теленә дә әзрәк игътибар артыр иде, әзрәк өйрәнүчеләр, колагына керүчеләр, әзрәк хөрмәт уянучы кешеләренә күбрәк булыр иде. Ой, күп сөйләп ташладым, гафу. Юк, яхшы. Мен синең һәрбер фикерең белән килешәм. Миңа соңгы сорау булыр, Саша. Интернетта имеш-мимеш йөри, янәсе сиңа әлеге сериалны төшергән өчен бик зур гонорар түләгәннәр, 5 миллион сум. Әйтәр, бу ни дәрәҗәдә дөрес? Каян килеп дөрес булсын инде? Кем белә бит инде? Каян килеп дөрес Юк, булсын? моның сезнең бит спонсорларыгыз бик көчле. Санап китсәк, Татнефтьнең хәйрия фонды, Марат Готович җитәкли торган телләр комиссиясе, белүемчә, әлеге комиссия тирәсендә бик зур акчалар туплана. Шуңа күрә сезгә өлеш чыккандыр дигән өмет бар. Мин инде теге продюсер булмагач үзем, мин финанс эшләргә катыша алмыйм. Ләкин бер генә әйбер әйтәм, мин инде күп басымны ясаттым. Яхшы техника алырга, кинотехника Мәскәүдән алырга һәм төшерү командасын Мәскәүдән китергә инде. Менә бу оператор, механик, фокус-пуллерларны үзем белән бергә укыган, Мәскәүдә укыган 4-5 егетне китереп, алар төрле вакытта килде. Командада бары 2 генә кеше эшләде бер юлы. Алышынып тордылар инде алар. Менә оператор гел эшләде, калган фокус-пуллер, механиклар гел алышынып тордылар. Шуңа күрә без менә басымны күбрәк шул тарафка бирдек инде. Монда теге Мәскәү кимәлендә, Мәскәү дәрәҗәсендә бу кинода зур акчалар юк. Аңлашылды. Монысы да кызганычка каршы инде. Саша, миннән дә һәм әйтченең меңләгән язучылары исеменнән бик зур теләк, ахыр чиктә якын арада сиңа 5 миллион сум гонорар алырлык фильм төшерергә насыйп итсен. Әйбәт булыр иде. Минем 2 миллион ипотекам бар име? Бер юл түләп бетерерим шулар. Рәхәт булыр, Саша, 10-15 минут кына сөйләшебез дип килешкән идек. Инде ярты сәгать үтеп тә киткән. Вакыт табып әңгәмә курган өчен бик зур рәхмәт. Шул кадәр кызыклы әйберләр турында сөйләдең. Әле ала бирсә, сериал бик озын, 22 серияле. Барысы да син әйткәнчә 23 минут түгел, кайберләре озынрак та булачак. Шуңа күрә бергәләп карарбыз һәм ала бирсә, әле кемелә шушы сериалны карап бетергәч тә фикерләр туар. Әйтченең язылучылары арасында да фикерләрен җиткергә теләүчеләр булыр, сораулар да бәлки туар. Шуңа күрә без әле ала бирсә синең белән тагын бер тапкыр элемтәгә чыгарбыз. Без синең белән сау булашабыз. Һәм бу камераны сүндереп